Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Tapşırığımızın bugünkü çıkarılışında biz sizin itibarınızga atına davamında çıkan bir video yazmalarını kabatlap gösteririz. Alar itibarga layık. Siz Tatarlar tapşırığın karısız. Studiyada men İnsaf Abdullah. Vatan üzine tarta. Moskovga bütün dünya Rossiya vatandaşlar 7. sıyızdına kelgen delegatlar ene şulaydı. Yüzlegen katnaşuçlar arasında türlü illerde yaşavşı milletteşlerimiz de var. Kongres 3 yılga bir Moskovda uza, hemenin oturuşlarında milletinin uzağını saklav hem milli ruhun üstürü meseleleri qarala. Bu yıl Tataristan Devlet Sovet Reisi Ferit Muhammadşin Tataristan'da vatandaşlar bilen hizmetteşlik iti ülkesindeki tecrübe bilen ortaklaştı. Vatandaşlar bilen işlevde mühim yönelişler hakkında aldığı video yazmada. Сизелмиде 3 yıl узган һәм дөньяның төрле илләреннән йөзләгән кеше тагын Мәскәүгә җыелды. Алар кайларда гына яшәсә дә тормышларын Россия һәм аның төбәкләре белән бәйли. Делегатлар арасында күпчелекне милләттәшләребез тәшкил итә. Әйтик, Казакстанда 200 мең татар яши. Татарстанның бик күп эшләре бар. Казакстанда аны рәхмәт әйтергә кирәк Татарстанның җитәкчелегенә. Чөнки инвестицияләр дә көчле. Кайбер milletlerden түгел, кайбер дәүләтләргә караганда да Татарстанның инвестицияләре күбрәк. Без шуның белән дә мактанабыз. Таҗикстанда яшәүче татарлар шулай ук төбәктә бик актив тормыш алып бара. Дуслык татар-башкорт үзәге җитәкчесе Римма Хәмзина соңгы елгы вазгыять үзәк эшенә бераз кыенлыклар тудырды ди. Мәскәүдә фикердәшләр белән очрашу аларны киләчәккә дәртләндереп, рухландырып җибәргән. Яшьләр битендә күбесе чыкты, үзебезнең туган якларга Казан, Россия территориясе якларына күчеп чыктылар. Без алар өчен бик шатбыз. Матур итеп балалар үстерәләр. Бездә дә шулай дип яшьләр барыбер әле дә барлар. 3-4 балалар үстереп шулай дип яталар. Бик шуга без әле бар булганыбызга шатланып шулай дип яшибез. Планнарды һәр вакыт биреп торабыз. Элемтәлә булып конгресс белән шулык сабан туйлар, шулык үзебезнең Тукай программасы үзебезнең туган тел, ана телебезне онытмаска тырышабыз. Татар оешмаларының төрле илләрдә нәтиҗәле эшчәнлеге хакында ватандашлар конгрессында һәр даим әйтелеп килә. Гомумән берләшергә омтылучы иң актив милләтләрнең берсе ул татарлар. Австралия, Финляндия, Канада, Кытай, Гарәп әмирлекләре һәм башка бик күп илләр. Төрле илләрдән килгән делегатлар алдында чыгыш ясап, Фәрит Мөхәммәтшин ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында чыгучы Татарстан Today Открытый миру медиа проекты хакында да сөйләде. Чыгышлары Россиядән булган ата-аналарның балаларына Россия гражданлыгы бирү турында да чыгышлар ясалды. Аларның тарихи ватаннарына тоткарлыксыз килеп йөрү мөмкинлекләре булырга тиеш. Үзара яхшы мөнәсәбәтләрне саклау ул көндәлек һәм даими хезмәт таләп итә. Бу конгресста катнашучыларның фикере. Bizde bir gerekte yaratılar Gabdullah Tukay'la özümüzde. Şol bilen proyekt bola, şol Gabdullah Tukay'ga посвященный proyekt bola, ondan sonra Musa Jalili'ga bola. Yaşlar, alarda indi özlerinin proyektleri var. Татарстан тарафыннан чит ил студентлары белән хезмәттәшлек итү, төрле бәйрәмнәр һәм конкурслар оештырыла. Мондый чараларны булдыру һәм үткәрү өчен яңа федераль законнар кирәк һәм әлбәттә бу чаралар үзәктән финанслауны таләп итә. Татарстаныбызда, Россиядә яши торган татарларыбыз үзебезнең телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне сакларга дигән ният белән яшиләр. Инде чит илгә чыгып киткәч, менә ватандаш чит илдә яши торган булгач, аларга ул Россия миссиясында үтәргә кирәк була. Ничек рус телен саклап калырга, зур илебезнең менә өлешен, сугышта киткән өлешен, сугыштан кайтмаган геройларыбызны искә алып, аларның мәрхүмнәрнең күмгән җирен, памятникларын саклап калу мәсьәләләрен дә бик күтәрделәр бүгенге менә шушы очрашуда. Гөлия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Урал баш қаласы Екатеринбургта татар халкының каһарман улы Муса Җәлилгә һәйкәл ачылды. Ул Свердлов өлкәсендә татар шәхесенә куелган беренче һәйкәл. Безнең төшерү төркеме Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шейхразиев җитәкчелегендәге делегация белән бергә әлеге вакыйганы яктыртты. Узган чаралар, очрашулар хакында Екатеринбургтан Ләйсәнә Садретдинова репортажында.
Әзір біз Екатеринбургның Орджоникидзе районында. Мында күп кенә Уралмаш кебек күп кенә заводлар урнашкан. Кайчандыр шул заводларда эшләргә дип милләттәшләребез шушы төбәкләргә юл алган. Бүген монда зур матур вакыйга, нәкъ менә безнең милләттәшләребез күпләп гомер иткән урында бөек шәхсебез Муса Җәлилгә һәйкәл ачыла. Ура! Приятное впечатление, торжественное мероприятие. Рад видеть здесь большое количество людей, что все неравнодушны к творчеству Мусы Джалиля, наш великий татарский поэт, военный журналист, герой Советского Союза. Конечно, эмоции переполняют. Біз бүгін біріншілер болып, бейік татар халқының шағыры, шәхсі Муса Джалилнің һәйкәлін аштық. Менде өзі біздің бейік матур ғұрып-ғадәтімізлігінде алмағачлар отырттық. Шуңа күрә бұл хақтанда мына чыгыш ясаларда әйттеләр бит инде. Татар дейсез, ләкин бүтін халыкның геройы дип. Чөнки бөек ватан сугышы вакытында һәрберсе үз милләте өчен, үз халкы өчен, үз иле өчен канын түккән, һәлак булган батырларча. Шуңа күрә менә без дә бик шат. Свердлов өлкәсендә 150 меңнән артык татар яши, 14 татар оешмасы эшләп килә. Татар халкының 50 меңнән артыгы шушы Екатеринбург каласында гомер итә. Шушы тирәдә бит инде безнең татарлар яши, алар заводларга эшкә килгәннәр. Менә кыскача шуннан башлыйк әле сүзне. Юкка гына монда бит инде Муса Җәлил һәйкәле куелмады. Ул чыннан да шулай, татарлар тарихы булай дип әйтсәк дөресрәк булыр. Урындагы татарлар бар, Чепчен Урал татарлары, алар инде Көнбатыш округта, Башкортстан белән Чиләбе чигендә урнашкан шул 40лап татар авылы. 30нчы еллардан башлап, әлбәттә, менә бу тирәдә, менә нәкъ шушы районда Уралмаш менә безнең сул якта, бу якта Илмаш дип атала, электро-турбомоторный заводлар, төрле заводларны төзегәндә күбесе бәхет эзләп килгән кешеләр, утырып калганнар. Шулай ук шахталарга бәхет эзләп ансы күбрәктә төньякта урнашкан. Кайчандыр бәхет эзләп килгән милләттәшләребез бүген шушы җирләрдә төпләнеп гомер итә. Алар белән дә аралаштык без. Жителям России всех национальностей, которые внесли огромный вклад в победу в годы Великой Отечественной войны. Я от всей души поздравляю всех с этим событием. Я думаю, что вот на этом сквере последует нашему примеру и другие национальности, и будут открыты. Бу безнең халкыбызның шушындый каһарман улларын бүтән җирдә гәүдәләндереп тора торган искиткеч вакыйга. Безнең халкыбыз өчен горурлык. Барысы да әйтәләр, Муса Җәлил татар халкына гына түгел, ул бүтән илнең горурлыгы, чынлап та шулай. Әмма аның татар булуы иң беренче безнең өчен иң зур горурлык. Һәйкәл барлыкка килүенә мин шатбы. Шат. Без уйлаган идек инде, без Германия посолы белән, мондагы консуллар белән эшләр алып бардык. Министр обороны Шойгуларга хатлар язып, алардан одобрениелар без кабул иттек. Тем не без түгел, тулы аягыннан башына хаты булган һәйкәл кирәк. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә, ил кырында, чәчәк памятник. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Бит Муса Җәлил һәйкәле Свердлов өлкәсендә беренче татар шәхсе һәйкәле. Свердлов өлкәсендә эш сәфәре вакытында Васил Шайхразиев Екатеринбург шәһәре башлыгы Алексей Орлов белән очрашты. Әңгәмәнең төп темасы Муса Җәлил истәлеген мәңгеләштерүгә багышланган чараларда катнашу булды. Очрашулар түгәрәк өстәл утырышында дәвам итте. Анда ураллыларның 1941-45 елларда Бөек Ватан сугышында җиңүгә керткән өлеше дигән темага фикер алыштылар. Инде очрашуларның тагын бер дулкынландыргыч мизгеле. Ул Җәлил укулары 4нче халыкара әдәби бәйгесенә старт беру булды. Кичә Оренбург шәһәренең Дәүләт татар драма театрының Муса Җәлилнең тормыш юлын чагылдыручы "Гомерем минем моңлы бер җыр иде" спектакле белән дәвам итте. Әлеге сәфәрдә булган вакыйгалар хакында сез тулырак халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Екатеринбург шәһәре, Свердлов өлкәсе. Узган гасырның 50нче елларында аның әсәрләре дөньяның 36 теленә тәрҗемә ителгән. Ул татар язучыларыннан иң беренче булып Сталин премиясына лаек була. Сүзебез Татарстан язучылар берлеген оештыручы һәм аның беренче рәисе Кавый Нәҗми хакында бара.
Татар әдәбияты классигының туган ягы Түбән Новгород өлкәсендә аның һәйкәле булачак урынга беренче таш кую тантанасы һәм туган авылында аны искә алу кичәсе узды. Күп санлы кунаклар арасында безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Идел һәм Кам елгалары буенда безнең милләттәшләребез күпләп яши торган байтак авыллар һәм хәтта районнар да бар. Мисал өчен Пермь краеның Барда районы, Чувашстанның Комсомол һәм Батыр районнары, Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районы. Ә без бүген милләттәшләребез күмәкләшеп яши торган Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл Октябрь районы Уразовка авылында. Бу районда гомер итүчеләрнең 70%-ын татарлар тәшкил итә. Гомумән өлкәнең Сергас, Сеченов районнарында да татар авыллары байтак. Уразавыл ул безнең Кызыл Октябрь районы үзәгенә түгел, ул гомумән Түбән Новгород татарларының тарихи, мәдәни үзәге. Нижгар татарлары тарихны тирәнтен өйрәнеп, якташларына кадер-хөрмәтне күрсәтә белә. Моннан 5 ел элек биредә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында Түбән Новгородны дөньяга таныткан моң ияләре Рәшид Вахап белән Хайдар Бигичевның бюстларын ачканнар. Түбән Новгород өлкәсе татарлары үзләренең бөек шәхесләрен үзләре туган җирләрендә шушы бюстлар, һәйкәлләр, элмә такталар куеп мәңгеләштерәләр. Бүген исә Кызыл Октябрь районы үзәге Уразавылда татар әдәбияты классигы 1934 елда Татарстан язучылар берлеген оештыручы һәм аның беренче рәисе булган Кави Нәҗми һәйкәле булачак урынга беренче таш кую тантанасы. Казанда моңа аның урамы бар иде әлбәттә, Казан үзәгендә, ләкин аңа тиешле игътибар бирелде дип уйлыйм мин. Аның язучылар романында инде күптән яңадан дөньяга чыкканы юк. Менә үзенең туган ягында аның исемен күтәреп алып, аңа һәйкәл куярга җыенулары әлбәттә ул бик әһәмиятле. Бүгенге истәлекле чарага Кави Нәҗми улы Тансыкның кызы Фәридә ханым да кайткан. Дәвәнисе язучы Сәрвәр Әдһәмова сөйләгән хатирәләр аның күңелендә сакланган. Дәвәти был шундай щедрый, добрый, талантливый. На 36 языков мира переведены языки. После того, как ему была вручена Сталинская премия. Әлеге вакыйгага багышланган тантаналар көннең икенче яртысында язучының туган авылда дәвам итте. Биредә алар нәселенә кагылышлы 2 катлы борынгы бер йортта сакланып калган. Аның диварына Кави Нәҗми музей дип язылган булса да, әлегә анда бернинди дә эшчәнлек сизелми. Җирле хакимияттә, район хакимиятендә киләчәктә хәттәки бу музейны дәүләт системасына кертергә теләкләре бар. Анда бюджетка кертеп махсус хәтта бер ставка алу теләге дә бар. Авылда яшәүчеләр саны елдан-ел кими барса да, узган гасырның 60-нчы елларында салынган мәдәният йортында яңартканнар. Анда китапханә дә эшли. Менә Кави Нәҗминең туган авылы булгач, монда Кави Нәҗминең китаплары бик күптер инде. Бер китапта юк. Бер китапта юк. Безгә әйткәннәр иде, әнисе Сәрвәр Кави бергә хаталашкан китаплары чыккан дип. Шулай итеп шуны җибәрмәделәр безгә. Батырлар китабында эзләгән идек, аны алмадык. Булган китаплар барса музейның фондында безгә улар ләтми. Кадрия ханым әйткәнчә, язучының китаплары бүген Бартик район музеенда гына сакланган. Бүгенге чарага да аларны шуннан китергәннәр. Мәдәният йортында булган очрашуда чыгыш ясаучылар Кави Нәҗминең әсәрләрен китап итеп бастырып чыгарсалар, аны укырга теләүчеләр күп булыр иде. Татар китапларын гына укыйлар да, әбиләрләребез. Безгә бер спонсорыбыз 25 мең акча бергән иде, шунларга без бөтенләй алдык, бер шкаф тулы татар китапларына ия булдык. Шундый иганәчләр табылып, язучының һәйкәле генә түгел, туган авылда музее да ачылыр әле. Мин моңа ышанам, берничә көн бу якларда булып, анда яшәүчеләрнең нинди тырыш һәм үҗәт халык булуларына сокланып кайттым. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Түмен өлкәсендә жан исәп буенча актив эш алып барыла. Татарстан Республикасы артистлары төбәкләрдә концертлар куеп халыкны җыя, тамашачыларга татар тарихы турында лекциялар укыла. Халык санын алуда интернет куллану мөмкинлеге хакында да аңлатыла. Түмен өлкәсендә жан исәп алу барышы турында киләсе язмада. 18 ел сезнең белән. Татар артистларының концертлары ял итү урыны гына түгел. Жан исәп алуга кадәр күпкә алданрак та татар эстрада артистларының чыгышлары агарту мәйданнарына әйләнде. Залданышлар 600-дән артык татар телле тамашачы. Менә бу соңгы 21 ел эчендә безнең Түмән өлкәсендә исәпкә генә алып карагыз. Без югалттык 100 мәктәп. Без бүген көнгә югалттык 146 мәдәни йортын татарлар югалттылар. Без бүген көнгә татар телен
вәгазьләр итеп мәчеттә дә ишетмибез. Шуңа күрә бүгенге көнгә залга килгән безнең җәмәгатебез, безнең милләттәшләребез, алар бүгенге геройлар. Бүтән дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсе буенча вәкиле Ринат Насиров тамашачыларны җан исәп алуда катнашырга чакырды. Татар халык саны артсын. Без бөтенебез татарлар. Төмән өлкәсенең татарлар күпләп яши торган районнарында татар концертлары белән агит бригадалар йөри. Җырчылар, драматурглар, тарихчылар өлкәнең 13 авылында булдылар. Гастрольләр Бүтән дөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылган. Татарстаннан килгән кунакларны Сибирдә колаш җәеп каршы алалар. Яшьләребез күңелләрен атсып, матур итеп концертта кул чабып, масаеп утырдылар. Очрашуларда җан исәпне узу хакында аңлату эшләре алып барыла. Халкыбызның киләчәге анкетаны ничек тутыруга да бәйле. Ничек кирәк ул безгә? Безгә татар санын белергә кирәк. Biz икенче халык бүген Россия күләмендә. Бүген көнгә аның кирәклеге күренә ике хәлдән. Беренчесе, безнең күп мәктәпләр ябылды. Кая кешеләр килеп күп нәрсәне беләләр. Шуннан соң бер малай килә Сибир җирләренә һәм монда да Сибир ханлыгын төзи. Тора баралар берләшеп. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе драматург Радиф Сәгъди Төмән халкына татар тарихы, ханнарның үзара мөнәсәбәтләре, күренекле татар дәүләт эшлеклеләре хакында сөйләде. Быелгы җан исәпнең үзенчәлекләренә дә кагылып узды. Язучы көндәлек аралашу телеграфасында татарлар туган телен түгел, дәүләт телен билгеләр дип борчыла. Сәлеңне алып бәрделәр икән, син никто. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә менә бүген көндә милләтләрне телне бетерү бара. Ә менә сез күз алдына китерегез. Бакча, янда гел бер төрле чәчәкләр үсә. Төмән өлкәсендә балалар бакчасы һәм мәктәпләрдә татар теленә бик аз сәгатьләр билгеләнгән. Атнасына нибары 3 сәгать. Мәктәп һәм гаилә журналы баш мөхәррире Рәшит Минһаҗев бу хакта бик борчылып сөйләде. Кызганыч алак ачылганнар иде 90-нчы елларда. Хәзер инде укырга барышы юк дип, чөнки укытучының абурида төште. Чөнки укып кайтасың, эш юк, кыскартып бетерделәр сәгатьләрне. Бүтән дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсе вәкиллеге мәгълүматлары буенча, Төмән өлкәсендә 10 ел эчендә татар этнокомпонентлы 50 мәктәп ябылган. Расписаниягә татар теле дәресләре куелган 40 мәктәп калган. Җан исәп алу айында бу проблемалар аеруча кискен яңгырый. Мәсәлән, Урта Тарман авылында концерт мәктәп бинасында уза. Мәдәният йорты инде күптән ябылган. Шуңа да мондый концертлар алар өчен бик тансык. Казан башыннан килгән конакларны күреп бик шат булдылар һәм күтәренке кайф белән, инде алкышлар белән бик матур итеп, күңел ачып утыралар. Татарстан артистларының чыгышлары Тубыл, Ярков, Вагай, Түбән Тавда районнарында узды. Елутор һәм Төмән районнары хакимияте бүгенге вазгыятьне сылтау итеп иҗат коллективларын кабул итүдән баш тартты. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Узган җан исәп мәгълүматлары буенча әлеге төбәктә татарлар якынча 2000-гә кимегән. Хәзер анда 7000-гә якын милләттәшебез көн күрә. Барнаулда милли тормыш ничек кырылган? Айзат Шаймарданов репортажында. Барнаул. Әлеге шәһәр исеменең килеп чыгышы турында төрле фикерләр яши, ләкин шунысы бәхәссез. Бу татар төрки атамасы. Иң киң таралган версияләрнең берсе Сибир ханы Барынның авылы дигәнне аңлата. Барынның авылы, ягъни шуннан Барнаул килеп чыга. Ләкин шәһәрнең татарлыгы бүген күбрәк шул исемдә генә сакланган. Алтай крае башкаласы Барнаул шәһәрендә 1000 ярымлап татар яши. Әлбәттә, таралып көн күрә. Узган гасыр башында милләттәшләребез биредә аерым бистә дә оештырган булган. Ләкин совет сәясәте татарны шәһәрнең төрле почмакларына тараткан. Бу урын хәзер нәкъ татар урамы дип атала, ләкин анда татарлар бик яшәми. Бу хакта әле киләсе чыгарылышларда сөйләрбез. Шәһәрнең үзәгендәрәк яшәүче 95 яшьлек карт Зөфәр Латипов әле күптән түгел генә татарлар бер тирәдә яшәргә тырышты ди. Бу елларда Казанга тегелде. Анда вот
3-4 дома. Татарныкы дейме? Татарныкы. Алар кая? Булар Казанга киттеләр, тегеләр үлеп беттеләр. Так что Ул вакытта рахат булгандар. Бик күңелле ул вакытта. Хәзрәт что-то, знаешь, это вот теге еще гармонист үлгәч это быйыктылар это татарлар, это быйыктылар это. Монда 21 ел яши. Менә безгә дә татарча сөйләшкә бер кеше якында. Шул телефон белән, әни белән, абыйлар белән сөйләшәм. Фәһим хәзрәт Алтай краеның татар телен иң яхшы белүчедер мөгаен. Менә шушы мәхәббәт биналы мәчетнең имамы ул. Бу мәчетне татарлар салдырта, ләкин милләттәшләребез гыйбадәтханәгә йөрергә ашыкмый. Татарлар да менә битендә шушы дин башлаган чагында Барнаулда татарлар үзләренең сүзләрен әйтәләр беренче барабер. Алтай краенда татарларның проблемалары шактый, телне начар беләләр. Икенчедән, катнаш никахлар күбәйгән. Без хәзер Алтайдагы татар галиме Фәрит Салиев белән сөйләшәбез. Аны биредә димләп өйләндергән булганнар. Ә хәзер бу традиция инде юкка чыккан. Атием дружить теләр компания, алар заводта шуледи вот шул заводта вот поддерживали отношения. Димләделәр? Есть. Димләделәр. Әни үз балагызны димләмәдегез татарлар белән. Ну, мен белмим. Шундай алар бетерде университетлар, шундай татарлар укыган юг биредә тапмадык. Белемдә. Да. Бүген татарны сабан туе берләштереп тора булса кирәк. Ну, проекты, конечно, у татаров проект самый главный национальный праздник Сабантуй у нас. Сабантуй, то есть вот мы проводим все вместе сообща, несколько. 2 раза даже приезжал к нам президент Татарстана Рустам Нургалиевич Миниханов. В школах где-нибудь преподается татарский язык? В школах не преподаются точно татарский язык. Как родной язык тоже, да? Учителя нет там? Нет, мы приглашали девушку из Арского района, то есть попросили, такая хорошая сельская девочка, приезжала Гулия, кстати, вот пандемия немножко тоже помешала. Например, несколько месяцев поработала, да, Саида, ну так хорошо организовала. Ләкин пандемия планнарны бераз бозган күрәсең. Татарларны биредә татар милли мәдәни мөхтәрияте берләштереп тора. Андагы тормыш турында киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай крае. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләр, кайда гына яшәсәк тә изге гамәлләр кылып татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.